И һәм киткәндә инде шушындый мөмкинчелек туды. Татнефтепродуктның реклама отделына, инде реклама бүлегенә шушы менә предложение белән выступить. Теге ачылу мәсьәләсендә инде һәм миңа клиентлар кирәк иде. Шушы бизнес онлайн, бизнес успех 2010 конкурсында катнашу өчен анда условия бар иде. Шушы катнашканга кадәр синең инде клиентларың булырга тиеш. Менә иң авыры шунда, син әле беркемдә түгел, син әле ачылмаган, синең әле фикерләрең дә төпләнмәгән. Уже сиңа кирәк клиентларны үзеңнең клиентларың белән килергә. Менә шунысы авыр иде кешене ачылмаган әйбергә ышандыруы. Ләкин булып чыкты. Алар ышандылар, алар белән теге ачылып киткән очракта эшлибез дигән договор булды. Менә бу синең şirketне ачылуга шушы конкурста катнашып грант оту сиңа этәргәч бирде инде. Менә реальлеккә ашыру, ягъни менә син акча булмаса бит син аны инде мөмкин материал мөмкинлек булмаса син аерылып китеп эшли алыр идең микән? Аның турында әйтәләр бит, яткан таш астына су акмыйлар бит инде. Беренче адымнарны ясый башлаганда әкрен-әкрен була икән ул. Менә шушлай итеп, шушы конкурсның да туры килүе, аннары клиентларның да туры килүе кайберләренең. Әлбәттә, куркыныч инде бөтенесе. Һәрбер адымда җиңел бирелмәде. Өйдәгеләр ничек кабул итте? Беренче вакытта. Дөресен генә әйткәндә, бик ышанып бетмәгәннәр идеме? Алар миңа түгел, гомумән экономик яктан да инде, аннан ары бит мин көн сайын бизнес ачмыйм. Шул яктан да инде куркып борчылдылар, но безнең яктан әни ягыннан да инде туганнар ягыннан гел поддержка бар. Булдырасың, әйдә башла дигән сүз бар бездә. Бармы? Бар. Иң мөһиме шул бит инде. Булдырмыйсың, кирәк түгел сиңа эшеңдә генә утыр, стабиль эш, стабиль зарплата дип әйтсәләр. Әйе, мөһим. Әни сүзе мөһим әлбәттә. Мин хәтерлим, мин бик кечкенә идем. Син бер баламысың бу гаиләдә? Юк, без икәү. Минем апа бар. Бик кечкенә чакта мин хәтерлим, мин ниндидер пыяла таптым. Әтинең шул хөрмәткә статьясы да бар. Мин килеп менә шушы пыяланы бит инде әти кара, ул нәрсәдер, ниндидер шундый матур пыяла булгандыр инде. Шул әти каранда ниндидер рәсемнәр, сүрәтләр бар дип, бездә тыңлыйлар иде. Нәрсә була икәнен, нәрсә теләгәнен, баланың кая талпынганын бөтенесе. Ал шартлар бармы соң менә хәзер карасак, икътисади якка, дәүләт төзелешенә карасак, Татарстанда менә эш башлау өчен мөмкинлекләр бармы? Синең очракта ишекләр ачык идеме? Минем очракта бар иде. Минем очракта менә шушы конкурс җиңел булмады, тагын бер кат әйтәм. Син бит яшь кыз, татар кызы, сиңа ышандырырга кирәк. Үзең әйтмешли, әле синең бер кемең дә юк. Артыңда, ләкин инде аңлатырга кирәк, клиент бар икәнен дә, эшләргә күчең бар икәнен дә. Менә шушы зур теләкләр туплап инде роликлар ясап вакытта менә шушы конкурста җиңәр өчен роликлар да кирәк иде. Менә шушы конкурста яшьләр бик күп иде. Татарстан эчендәме? Татарстан эчендә ул конкурс, Татарстан эчендә инде ул IT паркта узды ул конкурс. Анда яшьләр күп иде. Дәүләт аларга ярдәм итәме? Президент менә син шәхсән президент белән дә эшләшкән кеше бит, министрлар белән дә, чиновниклар, җитәкчеләр, түрәләр белән дә. Алар менә инициатив яшьләргә нинди мөнәсәбәт? Монда кирәк әйтергә дөрес вакытта дөрес предложение белән килергә кирәк. Әлбәттә, менә мәсәлән, яңа ел икән, яңа ел предложениелары белән, әлбәттә, ул предложениеларны әйбәт әзерләп, аларга төпләп килеп, һәм әлбәттә яңа матур кыска булсын инде. Әйбәт күрсәтү. Һәм без киләбез, прям командабыз белән дип әйтим инде, бергә берләшеп, әлбәттә, идеяларны иностранный сайтлардан да аласыз. Теге выставкаларга җөреп, тәнсен төпләп, кыска рәвештә тиз генә тырышабыз. Әлбәттә, беренче вакыттан ук ул барып чыкмый,
икенче, өченче мәртәбә әкрен-әкрен шулай. Президент кайчан белде соң сезнең ясаганны? Ул бит инде бу бүләк бит кемдер акчасыз аңа ясап биргәнегез, бит? Әйе. Аннан соң ничек белде һәм беренче очрашуны хәтерлисеңме, ничек булды ул мизгилләр? Президент белән очраштыңмы син гомумән? Мин президент белән менә шушы бизнес успех дигән конкурста очраштым. Беренче тапкыр. Күзгә күз. Беренче һәм соңгы тапкыр. Күзгә күз, әйе. Менә шушы конкурста ул бар иде һәм путеводная звезда булып, уңышлар теләп. Ул конкурска катнашканда ул сезнең ясап биргәне белә иде сезгә. Юк, ул Әле ясалмаган iPad. мин даже белмим, ул безнең ясаганны юкмы? Безнең именно ясаганны. Ансын әйтә алмыйм. Ләкин конкурста сөйләшмәдек, чәчмәдек. Конкурста Әгәр дә мөмкинчелек булса, әлбәттә мин Рөстәм абый, без ясадык бит аны дип әйтер идем, ләкин менә белмим. Матбугатта чыга башлагач ирештерерләр дип уйлыйм инде. Әйе, шулайдыр. Бай абыем булырга тиеш, яки җитәкче булырга тиеш, яки депутат булырга тиеш, шул вакытта гына син бизнес башлый аласың. Димәк, гади Татнефтьпродуктта эшләгән татар кызлары, егетләре һәм башкалары аша алалар. Әйе, теләк зур булса, дөрес команда булса, һәрбер әйбергә төпләп, җитди уйлап килсәң була. Һәрбер эшнең ничәдер проценты везение, ничәдер проценты менә шул тырышлык. Һәм башлап җибәргәндә әйтәм, ул менә машинада барган кебек. Син караңгыда барасың инде үзеңчә, барасың караңгы бит инде. Менә фаралар синең күпмедер юлны яктыртып баралар. Син бу җөмләләрне сөйләгәндә бизнес китаплардагы ниндер киңәшләр искә төшә. Бу нинди китаплар укыйсың? Бу шушы бу Шефер. Бу да Шеферме? Бу да Шеферныкы. Ничә сумлык ул табыш ясый, ничә сумлык крем ясый димме соң инде? Менә бу 4 ел эшлисез хәзер. 4 ел эшлибез, әйе. Башта әлбәттә 3 ел эчендә кредит иде. Шуңа күрә аны санарга даже кирәк түгел. Бу елда без 6 миллионга миллионны көтәбез. Станокларга ничек игътибар иттең? Кемдер мәсәлән дизайн ясый да кул белән киреше ясарга, сез менә баш эшләгән дип әйтимме соң инде, чит ил станогын алып кайтып. Хәзер аңлатам. Ул менә бит инде башлап җибәргәндә аңларга кирәк. Минем ниятем иде менә шушы креатив әйберләрне ясау. Гравировка гына түгел, менә шушы креатив әйберләрне ясау. Гравировка тоже бүгенге көндә бик кызык әйбер. Ул менә төрле шушындый именно әйберләргә менә әйберләрне именно ясарга була инде. Исемләйтергә, рәхмәт үзәр. Партаны, ручканы, менә бу бүлмәдә нәрсә бар бөтенесен? Камераны монда. Әйе, камераларны особенно. Ул эш бүгенге көндә бик востребованмы? Әйе, востребован. Вот. Ихтияж бар. Ихтияж бар. Но минем именно ниятем әйтәм, ул менә креатив әйберләрне создавать итү. Мәсәлән, Хумо ресторанында безнең курчаклар тора. Агачтан. Агачтан, әйе, мин аларны бик яратам. Президентка, мәсәлән, iPad'ына Татарстан флагы, татар рәсемнәрен төшереп биргәнегез тышлыгына, бит. Менә анда ихтияж бармы? Татарча бизәк, татарча сувенир ясау. Әйе, әлбәттә бар. Чөнки кайда Кытайда ясатып, монда саталар кебек, менә сез үзегез ясап, үзегез бирә аласызмы? Бар, әлбәттә ясый алабыз һәм ясыйбыз.